Dostlar, salam barıгызга да. Бүген безнең 20-нчы гыйнвар һәм инде үзегез дә аңлагансыздыр. Бүген TMTV балалар премиясе тапшыру тантанасы. Монда булды кызыл келәм, монда безнең җиңүчеләр, монда бүләкләр, монда эмоциялар һәм монда әлбәттә шоу-биз командасы. Сез дә бездән аерылмагыз. Без башлыйбыз. Дуслар, иптәшләр, бүгенге бәйрәмнең алып баручысы һәм әле шулай ук җырчы да Наилә Славина һәм безнең янәшә бездә Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Наилә, әйтәлем, син бит инде шушы бәйрәмдә хәзер Зәйнәп апа белән дуэт җырладың. Менә җырлыйсыңны белгәч, синең реакцияң нинди иде? Башта мин ышанмадым, аннары шатландым һәм дулкынлана башладым. Чөнки Зәйнәп апа белән җырлау ул зур җаваплылык һәм дәрәҗә. Зәйнәп апа, күрәсезме, күпме кешене шатландыргансыз сез. Сез бит инде сезгә менә гомумән алганда дуэт дигән әйбер яхшы таныш. Ләкин инде балалар белән дуэт башкарганда аның бренди тәме бармы? Бардыр бит инде. Әлбәттә бар. Наилә бик нык җаваплы карады һәм бик тә яхшы итеп башкарды үзенең эшен. Ул моңарга әзер иде һәм нәрсә әйтәсем килә, һәрбер дуэтның үзенең бер йөзе, үзенең бер төсмере бар аның. Наилә белән дуэтны җырларга була һәм аның белән миннән башка бүтән кеше җырласа дуэтларны, ул беркайчан да югалып калмаячак һәм үзенең партнерына да ярдәм итәргә кулын суза. Чөнки ул ышанып эшли һәм белеп башкара бүтән эшен. Алга таба иң мөһимлеге ярдәм итә торган киңәшләр булсын инде. Без сезне котлыйбыз чын күңелдән, шулаймы, Зәйнәп апа? Чын күңелемнән котлыйм, Наилә. Синең исемеңне киләчәктә безнең Татарстаныбызда гына түгел, инде киләчәктә Россия күләмендә һәм инде әлбәттә бүтән илләр күләмендә дә ишетергә насыйп булсын. Сиңа бар тик уңышлар гына телим. Хәзер безнең әле концертыбыз тәмамламады, шуңа күрә Наилә алып баручы, Наиләнең алып барысы бар, шуңа күрә без ашыгабыз. Дуслар, булар шәп егетләр. Ришат Төхвәтуллин һәм инде TMTV балалар премиясе лауреаты Камал. Камал, әйтәле, менә син инде Ришат абыйң белән күптәннән таныш бит инде, диме? Аның кайсы сыйфатлары сиңа күбрәк ошый? Тавышы, моңы. Тавышы бик ошый. Орышамы ул менә кайбер чакта теге орышкалыймы? Сүгәме берәр нәрсәгә? Ма инде. Ана Ришат үзе әйтсә генә, Ришат. Benim kırığa elbette türlü haller bula. İnakda kaybıstır vakitte indi. Direkt kayışı da gerek. Nuşulay da özü bik tırış yigit. Köp nerseni tiz anlay. Şuna göre anday vakitler bik sirek bula nobel galay. Менә син үзең Камалның кайсы теге ягын аерып әйтерин, сыйфатының кайсы ягын? Камалның мин әйтерим birinci яктан. Ул балалар арасында бик талантлы җырчы, сәләтле җырчы дип әйтик. Кара урманнарны җырлаган кеше. 13 яшында, 12 яшында җырлаган кеше. Илһам абыйның репертуарын любой җырын рәхәтләнеп җырлый ала. Ул аңа табигатьтән бирелгән. Күп нәрсәне инде яшьтән үк өйрәтергә кирәк, чыныктырырга кирәк, югалып калмаска, тайпылмаска күп ягын инде мин аңа әзрәк өйрәтәм. Бүгенге чыгышыгыздан үзегез канәгатьме? Син, Камал. Шадымы сиңа? Миңа бик ошады. Ришат, сиңа? Миңа инде әлбәттә, мин Казанны һәр вакытта яратам. Бигрәк тә бүген борчылдым Камил өчен. Теге үзем җырлаган күк. Тирләп беттем, кул очлары тирләп бетте Камил җырлаганда. Шулай бик уңышлы чыгыш ясады дип уйлыйм мин аны. Һәм киләчәктә дә менә шушындый проектлар булсын. Балалар өчен, гел олылар өчен түгел, балалар өчен дә шушындый TMTV балалар салянкасы кебек проектлар булсын. Амин, шулай булсын, инде сезгә дә иҗат шишмәгә саекмавын теләп калабыз һәм зурдан зур уңышлар сезгә. Рәхмәт. Siz düslerden ayırılsam yalğız başıma ne işlerimin. Siz düslerden ayırılsam yalğız başıma ne işlerimin.
Әминә, әйтәле, менә син бит инде хәзер име шын йолдыз, син телевизордан да еш күренәсең. Менә шунлыктан инде син урамда, кибетләрдә таный башладылармы әле? Рәхмәт бик зур. Әлбәттә таныйлар. Бүген безнең күп балалар инде җырчылар белән дуэт җырладылар. Инде син үзең генә сиңа шуңа күрә кыен булмадымы? Юк, миңа бик рәхәт булды. Синең инде хәзер арганлыгың йөзеңә чыккан, ардыңмы бик нык? Юк. Юк, менә шулай гел елмаеп, гел позитивта безнең Әминә Әхмәтҗанова бүгенге бәйрәмнең алып баручысы да һәм инде шулай гел бүген әлеге премияга үзе дә лаек булды. Аның өчен күңелдән котлыйбыз. Тау астында, тал астында салкын шишмә түгәрәк. Тау астында, тал астында салкын шишмә түгәрәк. Ышып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәк. Асыл кышым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Эльмира Калимуллина һәм Ясмина Гарипова безнең янәшәбездә. Ясмина, әйтәле, менә шундый сәхнәдә шундый зур артист белән җырлау сиңа дулкынландырмадымы? Әйе, чөнки шундый зур артист белән бер сәхнәдә Дулкынландыр. җырлау ул зур җаваплылык. Дөрес, әйе, бик тә дөрес әйтәсең. Зур җаваплылык хисе кичергән безнең Ясмина. Эльмира, сиңа сорау, син әле моңа хәтле балалар белән җырлаганың бар идеме? Әйе, мин беренче премиядә Әминә Әхмәтҗанова белән җырладым. Бүгенге чыгыш ул әлбәттә икенче төрле. Иң мөһиме тере тавыш, Ясминәнең бик матур тавышы, тембры. Бөтен безнең эшләгән әйберне бөтенесен дә сәхнәдә күрсәтте. Әйбәт. Менә сиңа ничек шулай гомумән алганда тәҗрибә, балалар белән җырлау бит инде тәҗрибә. Ничек карыйсың аңа? О, бик катлаулы. Чөнки икенче төрле сәхнәдә үзеңне тотасың. Ничектер булышасың. Әлбәттә, икенче төрле җаваплылык һәм сүзләрне ничек онытмасынмы, теге хәрәкәтен ничек эшләргә бик дулкынландыра ул. Так, Ясмина, менә кара, хәзер инде үзеңне дә һәм барлык катнашучыларны котлау мөмкинлеге бар сиңа. Әйдә, котлап китәбезме? Әйдә. Барлык балаларны котлым шундый матур күркәм Бәйрәм. Бәйрәм белән Team TV премиясе белән киләсе елларда да шул премиягә лаек булырга. Амин, шулай булсын. Менә инде матур сүзләр белән сөйли Ясмина. Котлыйбыз сезне, сезгә уңышлар телибез. Туганнар сау сәләмәт, шу зур байлык дөньяда. Ник бими утырыйк дей, кештән барда җаннарда. Дуслар, Алия Тухватуллина, Азат Фазлыев һәм Изумрудный город безнең янәшәбездә. Алия, әйтәле, син бит инде менә вокал белән күптәннән шөгыльләнәсең, име? Менә шундый зур артистлар белән җырлаганың бар идеме әле синең? Мин 3 яшьтән вокал белән занимация итәм, я бигыши. Анды зур артистлар белән минем җырлаганым юк иде, но миңа бик ошады Азат абый белән җырларга. Менә бит, Азат абый белән җырларга ошаган, Азат абый белән җырларга Сопага да бик ошый, име? Азат, әйтәле, син бит моңа хәтле бу җырны Алсу белән җырлыйдың. Ничек сиңа менә шундый үзгәреш? Нәрсә әйтим, бу ничектер инде менә бу бәйрәмдә бершән чыгыш ясауга күңелле, рәхәт дип әйтәсем килә. Моңча Алсу белән җырлыйдык. Инде менә шушы матур кичкенә яшь кыз белән дә җырлаган насыйп булды. Бик матур минемчә килеп чыкты. Бик тә молодец кыз. Алла бирсә зур уңышлар, аңа туктамаска гына, барлык яшьләргә туктамаска гына бар тик алга сеңдем. Килештекме? Менә әйтегез әле, үзегезнең чыгышыгызны хәзер 10 баллы шкалада күпмегә бәялисез? 10гамы? 10га. Молодец. Молодец килешем. 10 баллык чыгыш ясаучылар Алия Тухватуллина, Азат Фазлыев һәм Изумрудный город бию коллективы. Кызлар, йолдызлар минем янымда. Алар да булса Ирина Чеботарева һәм Алина Шәрипҗанова. Кызлар, инде беренчедән мин сезне котлыйм, чын күңелдән. Ирина, әйтәле, син әйтәле, менә төрле музыкаларда да катнашасың, шулай бит сиңа шушы сәләтең кемнән күчкән? Минем җырлау сәләтем әниемнең әтисе Равил бабайдан күчкән дип уйлыйм. Менә бит бик тә көчле сәләт дөрестән дә. Алина, ничек менә син Илинаны үзеңнең коллегаң буларак күрәсең алга таба, бәлки инде бергәләп теге опералар җырларсыз, әлеме? Әлбәттә, ул теләсән инде җырлый ала. Аллага шөкер, сәләте бар. Тырышлык та бар. Бик уңган кыз. Элина Чеботареваны бу исемен, пожалуйста, әйе, истә калдырыгыз. Истә калдырыгыз һәм күз тидермәгез. Әйе. Менә хәзер әйдәгез, икегездән дә безнең Team TV караучыларына 3-шәр теләк әйтик әле берәрендә. Илина, синнән башлыйбыз. Исәнлек, саулык,
бәхет шатлыклар һәм җырлау яшәгез. Җырлап яшәгез, име? Дөрес, Алина, синнән дә бер-ике теләк булса? Мин дә шулай ук теләкләр телисем килә, чөнки җыр ул бу дөньяны матурлана. Һәм менә шулай итеп матур кызлар белән, егетләр белән сәхнәгә чыгып җырларга насыйп булсын тагын. Амин, шулай булсын. Инде хәзер миннән сезгә теләк, менә шундый җиңүләрегез күбәеп торсын һәм тормышыгыз менә шушы чәчәкләр кебек матур булсын. Амин. Дуслар, иптәшләр, минем янымда Алтын Курайчылар ансамбле. Менә алар инде бүген җиңү яуладылар, чыгыш ясадылар. Кызлар, әйтегез әле, менә кайсыгыз әйтә? Курайда озак уйнарга өйрәндегезме? Күптән уйный беләсезме? Кайсыгыз әйтә? Без Курайда 6 яшьтән уйныйбыз. 6 яшьтән инде. Менә бит күптәннән уйнылар, димәк, менә күп уйнагач хәл бетә диләр. Бу дөресме? Юк, без бит көндә уйныйбыз. Шыныккан. Менә чыныккан Курайчылар. Шулай ук әле сезнең президентыбыз белән дә төшкән фотогыз бар бит, тимәме? Әйтегез, моның турында да сөйләп җибәрегез әле. 30 декабрьдә Сириус площадкасы ачылды. Анда президент булды һәм без анда Курайда уйныйбыз. Курайда уйнадылар. Менә бит. Әфәрин кызлар, инде ничә яшь кенә булса да TMTV премиясын алдылар. Президентыбыз белән фотога төшкәннәр. Кыскасы, тормышлары яхшы гына итеп алга тәгәри. Кызлар, сезгә уңышлар. Сезне өчен күңелдән котлыйбыз һәм дәвам итәбез. Үзәкләрне үзәсен бит, сагынам сине битрәш. Ирактан карап торганда мин игезәкләр дип торам. Монда безнең Аслан Миргаязов, Илнас Сафиуллин. Сәлам, Илнас. Сәлам, Аслан менә сиңа әйттереп. Аслан, син бүгенге бәйрәмне алып та барасың һәм җырлыйсың да. Сиңа авыр түгелме, ничек тегә өлгерәсең? Юк инде, мин бит инде ияләнгән, авыр түгел. Молодец, молодец. Илнас, ничек сиңа бүгенге дуэт? Менә әлеге номерны бәлки инде алга таба Аслан белән җырлап концертыңда кулланырга исәп бардыр. Алла бирсә, искиткеч сәләтле егет, менә бездән соң үсә торган буын, яңа буын, Аллага шөкер, искиткеч талантлылар алып та бара, җырлый да, бии дә. Әле миңа да аңа кадәр ерак дөрес әйткәндә карап торам. Шуңа күрә, әлбәттә, бик теләп, киләчәктә бер-беребезгә булышырга язсын, һәм үзенең теләге булса, әлбәттә, концертларга чыгарга кирәктер дип уйлыйм. Аслан, менә сине күзәтү баручылар бар Инстаграмдан да, сиңа охшарга теләүчеләр дә бар бит инде. Менә үзеңнең уңыш серләрен әйт әле безгә. Нидә синең уңышың? Нинди сер? Юк, уңыш сырын әйтмим, чөнки шуңа күрә бит ул сер. Молодец. Менә без белмәкче идек, тәки әйтмәде. Рәхмәт, уңышлар сезгә. Асланның әле сәхнәгә йөгерәсе бар. Сезгә зурдан зур уңышлар телибез. Молодцы. Давай, Аслан. Уңышлар. Дуслар, безнең баннерыбыз янында Җәмилә Асадуллина һәм Илгиз Шәйхразиев. Алар әле генә үзләренең чыгышларын ясап чыктылар. Җәмилә, әйт әле, син әле менә җырдан тыш, әле бию белән дә шөгыльләнәсең, име? Кайсы күбрәк ошый? Мин бал биюләре белән шөгыльләнәм. Җыр белән биюне мин аерып куя алмыйм. Бу ике шөгылем бер-берсен тулындыра. Менә бит бер-берсен тулландырып тора, димме? Берсе-берсенә кирәк ди. Әфәрин, дөрес әйттең, Җәмилә. Илгиз, әйт әле, менә сез бүген Ай былбылым дигән бик тә матур җыр җырладыгыз бит. Ничек әлеге җыр сайладыгыз? Әлеге җырны без сайладык, аны без сайламадык. Миңа аны Җәмилә шалтыратты да, Илгиз абый, әйдә бергә җырлыйбыз диде. Без аны башта Казан шәһәрендә җырладык. Аннары республика буенча киттек. Аннарысын клип төшердек, әйме Җәмилә? Аннарысын тамашачылар инде әлеге җырга тавышларын билеп, менә шушы премияга да ләктек. Бик зур рәхмәт. Сез инде моңа хәтле җырлаганыгыз бар иде, диме? Тандемда эшләгән бар. Бар иде. Илгиз Шәйхразиев, Җәмилә Асадуллина, котлыйбыз сезне. Дуслар, минем янәшәмдә шундый текә Веснушки шоу төркеме һәм булар белән мин дә үземне текә кебек хис итәм. Чәчкә әйтәле, менә әлеге шоу төркем ничәнче елдан бирле эшләп килә?
Безнең шоу төркем 2017 елдан бирле эшләп килә. Бу ел безнең юбилейный ел, 5 ел безгә. Менә шу 5 ел эчендә хәзер нинди казанышларыгыз булды? Казанышлар күп дип мактанасы килми, но алар чыннан да күп, чөнки һәр бала тырышып конкурсларда, всероссийский дөнья күләм конкурсларда катнашабыз, фестивальләрдә. Менә бүген дә бу безнең өчен тагын бер баскычка менү булды инде. Иң мөһиме сыйфатлы казанышлар, әйме? Әлбәттә, без бик шат. Ничә бала шөгыльләнә сездә һәм нинди юнәлешләрдә? Бүгенге көндә бездә 90 бала шөгыльләнә, юнәлешләргә килгәндә хореография, вокал һәм алып баручылар бүлегендә эшләп килә бездә. Бергә бер гаилә булып шулай эшлибез. Менә хәзер әлеге төркемгә минем бер бирем дә бирәс килә әле, син каршы килмәсәң, яме? Җырлап күрсәтсеннәр әле менә хәзер теге акапельны гына үзләре генә ничек булдыралар. Кызлар, егетләр, әйдәгез, сез әзерме? Әйдәгез. Бас, әйдә бас, яширәклә җилкенсен, әбиләрдә тыпырдасын, бабайларда биесен. Бас, әйдә бас, яширәклә җилкенсен, әбиләрдә тыпырдасын, бабайларда биесен. Веснушки шоу төркеме һәм аларның җитәкчеләре җырчы Чәчкә сәламлыйбыз сезне. Рәхмәт. Яратма сәгыйдә яратма, йөрәгемне минем елатма. Тимә бәрү күңел дылына, каршы чыкма бар юлыма. Дуслар, Раян Ибатуллин, Ришат Фазлиәхмәтов, мин Байбулат һәм шибәр кызлар, без алга таба дәвам итәбез. Раян, әйт әле, зинһар өчен, менә Ришат абыйның моңа хәтле беләйдеңме әле? Аның башкаруында берәр яраткан җырың бармы? Әйе. Миңа 7 яшь булганда Ришат абыйның концертында беренче тапкыр җырладым. Ух ты, сез таныштамы әле? Әйе. Менә бу чыгышка озак әзерләндегезме, Ришат? Без инде репетициялар ясадык, әзерләндек. Шуннан да инде Раяна минем концертым булды бит, 30 яшьлек юбилей концерты булганда, ул инде матур иттереп чыгыш ясады. Мин инде аны менә мондый вакыттан бирле беләм. Хәзер үсеп бетте, Аллага шөкер. Шушы чыгышта теге иң авыры нәрсә булды сезгә, иң әзерләнгәндә? Минем өчен иң авыры җырлау да түгел, бию инде минем өчен. Гомер буе бию белмәдем. Шуңа күрә минем өчен бию инде. Булай бик авыр булмады. Без инде икебез дә мин профессиональ җырчы буларак, Раяна безнең профессиональ вокал белән заниматься итәме, шөгыльләнә вокал белән. Безгә вокал ягына килгәндә бик җайлы, уңайлы булды җиңел булды. Раяна, сиңа нинди авырлыклар булды? Җырны өйрәнергә авыр булмадымы? Мин бик яратам Ришат абыйның җырларын, ләкин йөрәгемне елатма, миңа бик ошый. Ришат абыйның җырлары сиңа түгел, инде бөтен кеше яратаны, сезгә уңышлар телибез. Раяна, синде чын күңелдән котлыйбыз. Чын күңелдән котлыйбыз Раянаны. Ура! Елмай әле, елмай, әйдә. Син дә елмай, әйдә. Дуслар, иптәшләр, минем янәшәмдә Сабировлар гаиләсе, Дания, Мәрьям һәм Данир Сабиров инде әле генә үзләренең чыгышларын ясап керделәр. Кызлар, әйтегез әле менә сезгә сорау, сезнең әтигез сәхнәдә бик күңелле кеше бит инде, юморист, җырчы, өйдә дә шундыймы, ул көлдертәме? Дания җырлыймы? Әйе. Бик күп җырлыймы? Туеп бетмисезме соң? Юк. Ярар, иң мөһиме шул. Данир, әйт әле менә артист баласы. Әйе. Артист баласы сәхнә артына үсә диләр. Моның белән килешәсеңме? Теге кызларның концертларына киләме шулай сәхнә артына? Безнең Аллага шөкер ул яктан бит бар әбиебез, хатынымның әнисе, әни дим инде мин, һәм без балаларыбызны гастрольләргә дә алмыйбыз. Казан концертларында да мәсәлән алар чыгыш ясасалар, баштарак куярга тырышабыз. Алдан чыгыш ясалар да, аннан безнең мәктәп, гимнастика, аларның үзләренең русча әйткәндә режим һәм теге вакытында җокларга яталар, вакытында уяналар. Безнең ул яктан алар миннән тәртиплерәк. График, менә графикта зур куйганнар. Әйтегез әле менә сезнең берәнди зур хыялыгыз бармы ул, Дания, бармы синең мечта? Әйе. Әйтәсеңме или әйтмисеңме безгә? Белмим. Ну, олимпийский чемпион. Ух ты, Алла бирса, Аллаһы биргән булса, бик тиздән булачак Олимпия чемпионы. Мәрьям, синең? Минем дә шулай, Дания кебек олимпийский чемпионка буласым килә һәм
Минем ниндидер кинода төшерәс килә. Ниндидер Актриса буласың киләме? актриса. Алла берсе Данир телевизордан карап имем. Бу бит минем кыз дип, анарсын теге пьедесталда. Менә бу минем кызлар, җиңүчеләр, олимпия чемпионнар дип, әле теге рәхәтләнеп, мактанып ятасылар алды әле, име? Алла берсе. Бирсен Ходай, әле планнары мең төрле үзгәрергә мөмкин. Тормыш бит ул бер алдын, бер артын куя дигәндәй. Ну, Ходай насыйбы белән иң мөһиме сау сәламәт булсыннар, хатын-кыз бәхете булсын, исән сау булсыннар инде. Амин, шулай булсын. Менә нәкъ әлеге теләкләр белән без инде алга таба дәвам итәбез. Уңышлар сезгә. Бу балалар премиясе тапшыру тантанасы. Мин Байбулат, Татарстан атказан артисты Гөлназ Сафарова һәм ул бүген алып баручы түгел, ул әлеге проектның авторы. Гөлназ, әлеге проект балалар солянка, башта бит балалар солянка идеме? Хәзер инде балалар премиясе тапшыру тантанасы. Менә кызыл келәмнән башка, сыннардан башка берәнди аермасы бармы? Башка еллардан аермасы. Гади солянка. Гади солянкадан әлбәттә балалар премиясе дип әйтәбез. Ни өчен монда бөтен Татарстаныбыздан гомумән җыелган иң талантлы балалар җырлый белә торган, төрле халыкара, Россия күләмендә бәйгеләрдә, фестивальләрдә катнашып, урыннар алып килгән, үзләрен күрсәтә алган балалар сайлап алу турлары аркылы үтеп, безнең менә әлеге балалар премиясенә килеп җитә алдылар һәм алар бүген татар эстрадасының танылган җырчылары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Бу бәхеткә бирелми монда. Димәк, бу дөрестән монда иң-иңнәре җыелган, дөресме? Иңнәре җыелган. Син бит инде шулай гали бүген концертның режиссеры, режиссер кайбер чакта теге усал була, кычкыра ала, син алай эшли аласыңмы теге менә репетиция вакытында кычкырганың булдымы менә бүген мәсәлән? Син бит инде беләсең. Миңа кычкырмады. Юк, мин кычкырмадым. Мине тыңлаган һәм төгәл инструкция буенча эш итүче кешеләрне бик яратам менә. Әйдә уңга басабыз, уңга бас. Былай эшләргә кирәк, былай эшләргә кирәк. Әгәр дә кеше тыңламый икән, ишетми икән, үзенеке белән мәшгуль икән, андый вакытта мин нәзәрә кенә пешереп аларга мөмкинмен. Былай мин бик адекват һәм бар тик эш буенча. Все по делу, все по делу. Пешергәнче без әлегә туктаттык. Гөлназ Сафарова бу балалар премиясе тапшыру тантанасы. Дуслар, минем янәшәмдә Раяна Минигалиева. Аның тәхәллүсе Раяна Magic. Раяна, скажи, пожалуйста, почему Magic? Когда-то давным-давно я с моей подругой придумывала себе никнейм, и она спросила, а может быть что-то волшебное? И мы вместе решили, что лучше будет звучать Раяна Magic. Дуслар, без дәвам итәбез алга таба. Әле генә сәхнәне гөрләтеп, яндырып, кыздырып, гармонда уйнады безнең Камил Бахавиев һәм инде янәшәсенә әтисе Илназ Бах. Камил, молодец, барысы да биеп утырдан да. Әйт әле менә, гармонда уйнау теләге кайчан барлыкка килде синдә? Без әти белән әни уенчык магазинына баргач, мин анда уенчык гармонны күрдем дә, шуны алырга теләк булды. Менә бит, шуннан башланып китте. Шуны кибеттән уйнап чыгып барадыр инде ул. Теге коляскада булды микән инде ул. Шул коляскадан бәлкем уже менә коляскадан идәнгә басам дигән чаклары, аякка басам дигән чакларында шул гармонны алды да, шуның белән инде кибеттән уйнап чыкты. Ул вакытта укшак катканнар инде кибетчеләр. Зәңгәр гармония ул кичкенә генә. Менә шуннан теләк уянып китте инде, аннары телевизордан теге Харманда шу теге гармончыларның, ниндидер җырчыларның, биючеләрнең башка нидә түгел, именно менә гармончыларның уйнаганнарын карап, Ренат абый Валиев, Рөстәм абый мархумнар, Айнур Муратовлар, менә Булат Шарифларның шуларны карап, теләге үстә, аннары инде миңа әйтә, әти алар инде машинада йөри, әти алар кая йөри, ничек йөриләр, җал итәргә йөриләрме? Мәйтәм, юлым кыйбатлы машиналарда йөриләр, җал итәргә дә баралар, мәйтәм, өйләре дә зур дигән, минеке дә шундый була алса, мин дә гармонда уйныйм ди инде менә. Менә теге башкаларга карап кызыкты дисең бит инде аларга теге. Хәзер киресенчә, хәзер мин Камилга карап үзем кызга башладым әле. Юк, чынлап, һәм теге башкалар да миңа калса, менә теге Камилга карап уйнау теләге барлыкка килер. Менә Илназ әйтә, кайбер чакта бит инде бәлки унисе килмәгән вакытларда булгалыйдыр теге кул төшкән вакытлар. Андый вакытта ни
эшлисез? Дөресен әйткәндә булган инде, аныкы гына түгел, минеке дә ул олы кешеләрнеке дә дип әйтик инде, теләктән түгел, бәлкем инде ул теге һава торышыннан да, настроениедә кем әйтмешем, может, бәлкем башы да урта торгандыр, башкасы гел аны инде теге мәҗбүри итеп кенә булмый. Ну, шуңа да карамастан, шундый бер әйтем бар, бер калдырсаң, иртәгә теге калган эшкә салават дип әйтәләр бит. Шуның шикелле, мәйтәм, улым, әйдә ничек тә түз инде, мәйтәм, икенчесендә бәлкем бармассың. Бу барасы, бу без әгәр дә ниндидер әйтик инде, шушы дәрескә бара торган, баян гармон дәресенә мәйтәм бара торган вакытың синең бүген булдыра аласың икән, бул чулы мәйтәм барык, аннары мәйтәм икенче көнне бәлкем булдыра алмассың, анда калдырган торган чаклар бик күп булыр әле дип, жамалап, жуалап, кем әйтмеши шунда җайлап, әкренләп нитәбез инде, нимә ул? Җайлап. Камил, тормый әле үзе дә Аллага шөкер килешеп тора шуның белән. Шуга шиде. Камил әйтәле менә, ничә көй уйный беләсең хәзер? Ничә көйләп примерно? Мин аны санамадым. Күп индеме? Менә әле хәзер аның сакламый үзенең концерты булачак. Мәктәптә үзенең шушы сольный концерты гармоннарда уйнап инде. Бүгенге көндә 14 кә якын өйрәнгән шушы классика белән һәм шушы безнең халык көйләре белән бергәләшеп уйный торган ничек дип әйтик инде, бер 12-13 күләмдә әсәрләре бар. Үзенең концерты була димәгеме? Камил әйдә хәзер теге Набис акапельно гына айтып күмре. Аранжировсыз гына тиз генә, әйе. Hey, молодец! Камил Бахави, Вильнасбах, җырлы гаилә. Әле монда камера артында безнең әнисе дә басып тораймы? Гүзәл Идрисова сәлам юллый. Кыскасы монда күңелле. Без Әби байлар да карап тора. Барчасына да күп ялкынлы кайнар сәламнар. шушы сәламнар белән алга таба дәвам итәбез. Монда күңелле җәмәгать. Җайлап ныклап карасаң безгә, күрерсең без ашаган гөлгә, сары бал кош булып, очабыз бергә. Дуслар, дускайлар, без алга таба дәвам итәбез. Минем янәшәмдә Супер Kids төркеменең җитәкчесе Виктория Александровна һәм инде Супер Kids төркеменең бер әгъзасы Азалия. Хәзер алар белән аралашмаларбыз. Виктория Александровна, скажите, пожалуйста, а кто придумал такое прям бомбическое название Супер Kids? На самом деле мы придумали это втроем, 3 педагога нас, вот, и мы придумали такое название, потому что мы когда собрали эту группу, увидели детей, и мы поняли, что они супер активные, супер добрые, просто самые-сами, супер дети, да, все правильно. И, в общем, само название говорит само за себя. Мы поняли, вы в этом убедились. Азалия, әйдә синең белән аралашып алыйк. Әйт әле, үзең белән таныштырып җибәр әле башта. Исәмсез Байбулат абый, сезне армиядан кайтуыгыз белән. Менә бер кеше дә әйткән юк иде әле, кочаклыйм әле сине шуның өчен. Рәхмәт, Азалия, рәхмәт бик зур. Ниләр белән шөгыльләнәсең? Таныштыр әле. Мин җырларга, биергә яратам, ашарга, пешерергә. Тагын. Кимнәр уйлап табарга. Һәм мин синхрон йөзү белән шөгыльләнәм. Синхрон йөзү. Ни өчен ул синхрон йөзү? Әйт әле. Чөнки минем туганым Рита Алищук спортсмен. Ул Грециядә дөнья чемпионы һәм Китайда Олимпия чемпионы. Субханалла, бу синең туганыңмы ни? Без аны гаилә белән телевизордан карыйбыз һәм балет итәбез. Минем дә үземне сынаштырасым килә. Алла бирсә, син дә нәкъ аның кебек булырсың. Беләсезме? Нинди кешеләр янында басып тора мин җәмәгать. Менә без алга таба дәвам итәбез. Монда яхшы кайф хөкем сөрүен алга таба дәвам итә. Дускайлар, без алга таба дәвам итәбез. Милена Хайруллина, Илнат Фархуллин һәм безнең супер укытучыбыз Миленаның укытучысы Гөлназ Талиповна минем янәшәмдә. Милена, әйт әле, менә Илнат абыең җырлаганда, гадәттә бик теге мондый шәп-шәп бию алымнары белән бии. Син өйрәндеңме андый теге движениелар? Әйе, өйрәндем. Минем аның кебек булып чыкмаса да, мин бик тырыштым. Бик тырыштың. Илнат булып чыктымы аның? Сразу сходу менә барсында. Бүген бер тапкыр репетиция булды һәм миңа бик шат бүгенге выступление. Әйт әле, менә синең уйлавыңча, ни өчен синең җырларыңны балалар бик нык ярата? Энергетика дип уйлыйм. Гөлназ Талиповна, сезгә дә сорау бар. Менә Милена сезнең башка укучыларыгыздан нәрсәсе, кайсы нинди сыйфаты белән аерыла? Беренчедән мин алай дип әйтмәс идем. Чөнки һәрбер укучы, һәрбер бала үз таланты белән туа. Аның һәрберсенең үзенчәлеге бар. Миленага килгәндә инде мин әйтер идем, Милена безнең төрле телләрдә җырларга ярата.
ул хәзерге вакытта инде менә кичкенә булуына карамастан 5 телдә җырлар җырлый. Милена, менә гадәттә теге җырчылар менә шундый премиялар алгач, алар аны берәр кешегә багышлыйлар. Син кемгә багышлыйсың бу очракта? Мин бу җиңүне үземнең гаиләмә багышлыйм. Милена гаиләсенә багышлады. Шушы сөенүләр белән без алга таба дәвам итәбез. Котлыйбыз сезне. Сәфинә, әйтәле безгә, синең менә чыгышыңда әле нинди плюслар, нинди минуслар булды? Санап чыгыйк әле. Мин яхшы чыгыш ясадым дип саныйм. Минуслар булмады, только плюслар гына, әйме? Молодец, әйе. Менә җырны ятларга авыр булмадымы сиңа? Ятларга җиңел булды. Җиңел булды, яхшы. Һәм тагын бер сорау сиңа. Рәхмәт сүзләрен әйтер вакыт килеп җитте. Хәзер менә кемнәргә үзеңнең рәхмәтләреңне әйтәсең? Әниемгә, әтиемгә һәм педагог Альбинага бик зур рәхмәт. Рәхмәтеңә рәхмәт, Сәфинә. Менә шундый сөенечле күзләр белән без инде үз тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бу Сәфинә Минһаҗева. Безнең чираттагы җиңүчеләребез Әминә һәм Мәдинә Рәсуловалар һәм алар янәшәсендә Раяз Фасыйхов. Кызлар, әйтегез әле, сез гадәттә икәү дуэт җырлыйсыз, име? Бүген менә хәзер өчәү җырларга авыр булмадымы? Юк, безгә Раяз абыйның җырлары бик ошый, шуңа күрә без бик шат һәм бәхетле аның белән җырларга. Киресенчә, күңелле һәм җиңел булды. Бу безнең хыялыбыз иде. Молодцы, Раяз, күрәсеңме, күпме кешене бәхетле итәсең син, име? Әйтер сүзең бармы? Хәзер мин сиңа сорау бирәм, шулай име? Раяз, башта синнән сорыйм әле. Бик күп репетициялар ясалган име, чыгышка әзерләндегез. Менә профессионал буларак, әйт әле үзең, теге кызларга киңәшең бармы берәнди хәзер теге шушы чыгыштан соң? Мин һәрбер сәхнәгә чыгарга омтылган, сәхнәдә чыгыш ясаучы балаларга, бала-чагаларга әйтәм, курыкмагыз. Һәм һәр вакыт күбрәк сәхнәдә чыгыш. Кеше алдында мул, сәхнә була мул, менә үзегезнең сәхнәдә тотышыгыз, аңа караганда тагын да камилләшә һәм әлбәттә укытучыларның сүзләрен тыңларга кирәк. Кызлар, сез шул хәтле күп чараларда, концертларда, бәйрәмнәрдә катнашып йөрисез, име? Менә шул хәтле йөреп теге укуыгызга зыян килмиме сезнең? Әйе, безнең Тимерәякта шул шахмат, вокал буенча җиңүләребез бар. Ләкин без укуны калдырмаска тырышабыз. Хәзергә 4ләр һәм 5ләргә генә укыйбыз. Молодцы, молодцы, әйе. Димәк, шуңа сөенеп, шатланып, инде бәхетле балачак икәненә инанып, без алга таба дәвам итәбез. Рәхмәт, Раяз, рәхмәт, кызлар. Аяз, Җәмилә, әйтегез әле, менә сезнең әлеге номерыгыз башкаларыныкынан аерылып тора. Бию бит инде, озак әзерләндегезме? Рәхмәт. Һәр номерны без бик җентекләп әзерлибез. Тренерыбыз да шуны таләп итә. Чын профессионал булу өчен күп тырышырга кирәк. Афәрин, Аяз, сиңа авыр булмадымы әзерләнергә? Юк инде, әйбәт, размышлять итсәң, аны бик тиз өйрәнәсең. Әйт әле, сиңа күбрәк нәрсә ошый? Җырмы, биюме? Мен күбрәк бию ошый. Әйбәт, ярар. Инде теге әниләрең, әтиләрең җырлаганда син биеп торасың инде, алайса, име? Җәмилә, әйт әле, син гомумән үзеңне иҗаттан башка күз алдыңа китерәсеңме? Иҗат минем тормышымда беренче урында тора. Киләчәгемне дә шунда күрәм. Тик хәзергә максатап тырышып уку, теләр өйрәнү. Сәхнәдә үз урынымны табу матур хыялым булып кала. Амин, менә шулай булсын, әйе. Дуслар, булар, Аяз Фазлыев һәм Җәмилә Асадуллина, мин Байбулат, без алга таба дәвам итәбез. Бу TMTV балалар премиясе тапшыру тантанасы. Рәхәт. Дуслар, кызлар, йолдызлар, Эльмира Нагыймова һәм Азалия Яфясова минем янәшәмдә. Азалия, әйт әле, син бит инде хәзер менә әзер артист име? Синең иҗатка кагылган берәнди планнарың бармы? Әйе, минем иҗатка кагылган планнарым бар. Ул әлбәттә зур артистлар белән зур сәхнәләргә чыгу, дуэтлар яздыру, дуэтлар белән җырлау. Шуның икесе, өчесе дә әйтсәк була инде.
ул Олсу, ул Кагиров Филюс абый и Эльмира Панагимова. Менә бит бүген инде Эльмира Нагимова белән җырлау теләге синең чынга ашты. Эльмира, менә бүгенге бәйрәмдә иң олы бала синең белән бергә дуэт җырлады. Берәндә теге җаваплылык сиздеңме син? Ой, бик җиңел булды аның белән җырлавы. Гомумән мин бик бәхетле шундый миңа бик талантлы кыз эләккәнемә, эләккәнгә. Бик молодец, иҗади уңышлар телим. Һәм инде алдагы көннәрдә үзеңә генә матур гына сольный концертлар куярга насыйп булсын. Дуэт түгел, үзеңә рәхәтләнеп. Амин, шулай булсын. Әйдәгез, икегезгә тиз генә блиц сораштыру. Менә балалар премиясе ул сезнең өчен нәрсә? Балалы премиясы ул минем өчен зур бәйрәм, чөнки мондагы балалар үзенең көчен сынашалар, үзенең сәләтләрен күрсәтәләр. Алар зур артистлар белән җырлыйлар һәм үзенең бәләкәй булуына карамастан үзләрен зур артист булып хис итәләр. Дөресенә зур бәйрәм, әйме? Эльмира, синеңчә? Ой, шундый ул бөтен җавапны әйтеп бирде. Мин молодец кына дип әйтәм. Молодец. Дөрестән дә барлык бөтен белән шушы кичкенә генә сорауга тулаем җавап бирде. Азалия, зур рәхмәт. Инде без дәвам итәбез. Инде Азалияны чын күңелдән котлыйбыз. Дуслар, дәвам итәбез алга таба. Айза һәм Рифат Зарипов шулай бүгенге бәйрәмнең төп кунаклары исемлегенә кергән җырчылар. Айза, әйт әле, менә Рифат абыең ул бит инде җырчы булудан тыш әле юморист таймы. Репетициялар күңелле булдымы? Көлдерттеме ул? Рифат абый шундый генерал кеше. Аның беренче нәре булды. Репетициядән бары җылы истәлекләр генә. Ишеттеңме үзең турында? Рифат, әйт әле, менә шушындый балалы премия, балалар солянкасы дигәндәй, ниме? Башка концертлардан җаваплыракмы яки инде киресенчәме? Миңа монда рәхәт, җаваплылык инде оештырган кешеләрдәдер. Без килеп чыгыш ясыйбыз, безнең инде монда ике җырлау, ул безнең эштә түгел, тик рәхәт балаларның әти-әниләре монда, тамашачылар килгән залда, шундый җылы, рәхәт, балалы, ихлас атмосфера монда. Менә инде җырга килгәндә, теге бар халыкка ошады, инде теге дөрестән бик матур җыр, бик матур башкарылды. Әзерлеккә озак вакыт киттеме? Айза. Рәхмәт. Вакыт күп булмады, ләкин без тырыштык. Сез тырышканыгыз сизелеп тора, Рифат. Дөрестән шәп булды. Мин тырыштым, ул миннән дә катырак тырышты, Айза. Аллага шөкер, чыгыш уңышлы гына узды дип уйлыйбыз, тамашачыларыбыз җылы гына кабул итте. Ничек инде Айза белән булганнан, начар булсын инде чыгыш. Менә шулай, дуслар, уңышның сире тырышлык икәнлеген аңладык без. Котлыйбыз сезне өчен күңелдән. Дуслар, җырлар җырланылды, бүләкләр тапшырылды һәм шуның белән TMTV премиясе ахырына якынлашты. Илназ Бахка зур рәхмәтләр әйтәбез. Монда күңелле, монда рәхәт, монда кызу бу TMTV балалар премиясе тапшыру тантанасы.